Сезнең рөхсәт белән башлап җибәрергә дип әйттеләр. Хәерле көн, мөхтәрәм милләттәшләр, каләм әһелләре. Без бүген бирегә Казан утлары журналы китапханәсе сериясеннән чыккан 15нче китапны тәкъдир итүгә җыйналдык. Аның авторы безнең дустыбыз, каләмдәшебез Рәфис Корбан. Сүземне шулай җайлап Рәфисның яңа китабы белән котларга килгәнегез өчен рәхмәт белдерүдән башлыйсы килә. Рәхмәт әйтик әле аңа бу китап өчен. Соңгы елларда китап уку дигән нәрсә бик җитди проблемага әверелеп барса да, яңа китабы дөньяга чыгу язучы өчен бик зур бәйрәм. Моны һәммәбез дә яхшы белә. Рәфис бүген безне үзенең шул бәйрәменә олы шатлыгы белән уртаклашыр өчен чакыргандыр дип уйлыйм. Әйдәгез, бу очрашуны чынлап та бәйрәмгә әверелдерик әле. Китап әле бу атнада гына табадан төште дип әйтергә була. Аның белән әле беребез дә таныш түгел. Шуңа күрә Рәфис бүгенге әдәбият китап бәйрәменә килгән һәр кешегә үзенең яңа китабын бушлай өләшергә булды һәм ул аны өләшеп тә чыкты. Ул инде сезнең кулларыгызда. Кичә дәвамында таныша торырга да була. Хәзер сүзне Казан утлары китапханәсе сериясеннән булдырылган Татмедиа агентлыгы җитәкчесе Шамил әфәнде Садыйковка бирик. Бер колагыз белән аны тыңласагыз, икенче күзегез белән китапны караштырыгыз. Сүз алып сөйләүчеләр дә булыр дип бик ышанып торабыз һәм сүзне оста гына, кыска гына тотсак бик әйбәт булыр иде. Вакыт шикле дип әйттеләр. Башлап җибәрик. Хәерле көн, милләттәшләр. Ассаламу алейкум. Дуслар, коллегалар. Зур яхшы традиция әйләнеп китте ул менә Татмедиада күз алдына китерегез 15нче китап. Чыга, кесә китабы целый бер татар матбугатында бүгенгә феноменга әйләнде. Бу маңкада булмаган хәл. Бунда кыска аралыкта ай ичендә ай сайын бер китап чыгарып бару. Һәм бу тулысынча авторлар өчен бушлай, бу тулысынча дәүләт хисабына, Татмедиа хисабына эшләнелә. Һәм иң мөһиме, бу безнең өчен бизнес әле. Бу китаплар каядыр киштәләрдә, каядыр библиотекаларда тузан арасында ятмыйлар. Алар кулдан кулга йөрүләр, алар сатылалар. Кеше үз кесәсендә акча белән бәя бирә. Бу китапның укылуына аларның 70% күзалына китерәс бу китапларның бүгенге көндә сатылып бара. Иң беренче серияларында алар күбесе хәзер бер кайда да юк. Алар шәхси кулларда гына калдылар. Шундый китаплар да бар безнең. Күбесе сатылып беткән инде. Менә хәзер алга таба киләчәктә бәлки без аны яңадан чыгару турында да уйларга мөмкинбез. Элекке ул безнең 2000 тираж белән чыгадыр бу китаплар. Хәзер инде без җитми башлагач 3000 меңлек тиражга күчтек. Һәрбер китап 3000 тираж белән чыга. Һәм шул 1-2-3 ай эчендә аның 70% сатылып бетә. Сатылу системасы ул уникаль. Как бы формат безнең өчен без актив рәвештә аны социаль челтәрләрдә, интернетта, үзебезнең гәҗитләребездә рекламалыйбыз. Аның менә шушы менә күрәсез, бу постер дип атала инде. Шушы постерны таратабыз интернетта. Шуның исәбенә товар саткан кебек. Шоколад саткан кебек, су саткан кебек. Китапны товар буларак рекламалыйбыз. Актив рәвештә. Безнең сатыла ул Казанның киоскларында, китап магазиннарында, иң мөһиме маркетплейсларда, дөньяның гына түгел, Россиядә инде күпчелек, бөтен регионнарында бу сатыла маркетплейслар аркылы алырга мөмкин. Новосибирскта ул, Уралда ул, любой кеше маркетплейс аркылы аны сатып ала. Шулай ук безнең филиаллар катнаша моны сату белән, район филиалларында һәрбер Татарстан районында безнең филиал аркылы бу китапларны алырга мөмкин. Шуңа күрә моның беренче сәбәбе бар. Әлбәттә бу эш алып барыла китап укырга өйрәтү өчен, чөнки без бу эшкә алынган мизгелдә шундый кызганыч ситуация барга килгән иде. Укырлык китаплар юк иде. Кызганычка каршы күпчелек китаплар, менә китап кибетенә керәсең, татарча укырлык китаплар 3-4 генә. Безгә билгеле булган инде ул авторлар, алар кыска алар кабатлап тормыйм. Шундый начар бер ситуация бар иде. Укырлык китаплар булмау. Менә бүгенге көндә бу сериядә 15 китап. Әгәр дә кеше аларын белмәсә, кулына алып, аны укырга мөмкинлеге бар. Һәм иң мөһиме бу форматның ул җиңел формат. Су кебек эчә торган, рәхәт, җиңел, кеше аңлый торган телдә, гади тормыш турында, шулай бит, кеше язмышы турында. Менә кешегә кирәк әйбер. Бу формат инде инглиз телендә дә эшли. Бу формат урыс телендә дә эшли. Менә Аллага шөкер, бүгенге көндә татар телендә дә эшли. Шуңа күрә афәрин, бик зур рәхмәт. Менә бу китапта сатылып бетер дип әйтәм.
Ümitlenen biz özümüzün işimizde indi tege рейтинглар алып барабыз Рүстәм белән. Авторларның категориялары да. Яхшы авторлар бар, алар сразу сатылып бетәләр. Ә бар кайбер авторлар аны бик авыр бара. Biz инде теге кешегә әйтмичә генә үзебездә Рөстәм белән рейтинг алып барабыз. Аха. Моны укыйлар. Ә бу абзыйны укымыйлар. Күп шапыртынып йөри, но китабын укымыйлар. Ә бу кеше дә белми кебек, ләкин халыкчан шапылдатып алып бетерәләр. Шуңа күрә анысы да кызык. Рәхмәт, безнең иң зур хыял Рөстәм белән яңа авторларны эзләү. Менә без тәкъдим итәбез журналистларга да әйтегез, җиткерегез. Яңа авторлар булса, кеше укый торган яза белгән, кеше укый ала торган китап яза белгән авторлар булса, яңа авторлар. Безгә мөрәҗәгать итегез. Biz аларга тормышка юл чыгарырга, әдәби тормышка юл чыгарырга, булышырга риза. Кеше укый белә торган китап яза белсәгез, яңа авторлар, килегез, biz риза сезгә булышырга. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Шамил әфәнде, һәм таләпләрегез дә бик кызыклы, язучыларыбыз уйлана калгандыр дип уйлыйм. Казан утлары менә 4 ел инде һәр яңа елны Рәфис Корбан романнары белән башлый. Аның биредә Ватан, Әхмәров романнары, Каргыш повесте, Соңгы Сабантуй дигән хикәясе басылды. Чиратта тагын бер романы көтелә. Үзе журналда эшли башлагач, кем әйтмешли, үз кулында булгач, менә 2нче ел инде Казан утларының һәр санында аның нәрсәсе булса да басылып тора. Рәфиснең бу китабын журналының җаваплы сәркатибе Ландыш Әбүдәрова редакциyaлаган икән. Китапка исемне дә ул кушкан, миңа китапның чыннан да исеме бик нык ошады. Димәк, китап турында иң күп белүче кеше дә ул булып чыга. Әйдәгез, Ландышны тыңлап карыйк әле. Аны басыгыз кнопкасын. Hayırlı günler. Rafis abi 26 aprel günü bir yola 2 kitabını təqdim etken idi Tuqay klubunda. Менә тагын 4 ay uzda. Biz indi Rafis Qurbanның яңа kitabын təqdim итәбез. Анда bu кисә kitabına 2 әсәр кергән. Аның берсе kitap исемендәгечә Тәүбә көне дип атала, икенчесе Бер уч туфрак дип атала. Шулай менә Шәмсия апа да әйтеп китте. Аның 300 биттән дә артыграк шулай бит. Әле тагын бер романы басмага әзерләнә. Менә Рәфис абый, котлыйм мин сезне шундый продуктив булуыгыз белән. Башка язучылар алай кырлана ала микән әле? Тәүбә көненә килгәндә инде. Бу әсәр чыннан да башка исем белән бездә чыккан иде. Ләкин бүгенге көндә безне ничектер сискәндерә торган сүзләр, сискәндерә торган гамәлләр очрый башлады. Шундый исем белән китап чыккач, без инде аның менә сюжеты да гади генә кебек. 2 әсәренең дә. Алар җырлап кына укыла, менә Шамил Мөхәммәтов әйткәнчә җырлап укыла торган, алар бик җиңел укыла, менә аларга хәтта кино караган кебек укыла. Бәлки татар кино ишетеп алып бу сүзләрне, ниндидер әзер сюжетлар инде алар. Аларны кино итеп төшерергә дә мөмкин. Ләкин шул ук вакытта аларда кешенең рухияте, бүгенге көн әхлагы, чын язучы нинди кисә китабы өчен язса да, калын томлыклар өчен язса да, ул барыбер әдәбиятның әдәп сүзеннән икәнен онытмыйча яза. Тагын бер тапкыр котлыйм, Рәфис абый. Бергә эшләргә язсын әле безгә. Рәхмәт, Ландыш, шулай кыска гына, оста гына сүзләрең өчен. Кем турында сүз барасың бу повестьта? Дөрес, авылның бүгенге аяныш хәленә төшерүчеләр бер Ислам Әбләминов кына түгел. Аларның һәр кайсысы турында безнең һәрберебездә үзе күргәннәрдән чыгып кына да бик күп хикәя, повестлар иҗат итә алган булыр иде. Рәфис, повестьны язу уе синең башыңа чыннан да каян килде? Шуны бераз гына кыскача гына әйтеп китмәссеңме? Башта менә бүгенге бәйрәмгә, мин бәйрәм дип саныйм, китап бәйрәме. Килгәнегез өчен барыгызга да бик зур рәхмәт. Бу Тәүбә көнен беренче повесть турында дип уйлыйм иде бу сорау, име?
Yazу уйы ул минде күптән мына бер 10 ел элек инде килгән иде. Мин ул чакта Галимҗан Гыйлманов белән без бергә эшлидер идек. Татарстан китап нәшриятында эшләгән чакта инде. Ул миңа бер кызыклы гына тарих сөйләде. Үзе белән булган хәлне сөйләде. Ләкин бу әсәрнең герое Галимҗан да түгел, безнең арадагы кешеләр дә түгел, ул авыл хуҗалыгы өлкәсендә эшләгән хезмәткәр һәм карьера ясап, менә безнең 30 ел бит инде безнең авылда үзгәреш бара, авылны бетерү бара. Һәм авылга хезмәт итәбез дип, авылга тискәре хезмәт итүчеләр күбәйде хәзер. Һәм менә шушы теманы күтәреп бер әсәр язасы килде. Менә мин сүзне теге ничек бу әсәргә кереп китү турында сүзне башта Галимҗанның үзенә бирергә телим. Ул Галимҗан сөйләгән вакыйгадан кіріп киттім мен аңа. Һәм бу әсәрне язу уйы туды. Бүгінгі авыл турында біздің авыл хуҗалыгы министрлыгы язучылар берлеге игълан итте, министрлык белән бергә конкурс. Ул инде мин эшләгән вакытта андый конкурс барадыр, менә яңадан игълан ителде, Данил Салихов эшләгәндә, һәм мин шул конкурска бер әсәр языйм әле дип шушы эшкә керештем. Аларса Рәфис бүлдергәнгә гафу ит, монда инде. Мин хәзер сүзне Менә Галимҗандан да мин дә әйтмәкче идем. Башларга телим. Оннан да ыстарак бу теге үтемлерәк әлеге повестьның сюжетын белүче кеше юктыр безнең арада. Әйдә әле Галимҗан. Кызык килеп чыкты инде бу сюжетка үземнең Үзем язган булсам дисеңме? уртакта калу хәлемне сөйләргә тиешле. Ике генә сүз. Чынлап та минем белән булган вакыйга. Мин аны бик шоклар катып, шокка калып кайтып сөйләгән идем Рафиска. Мин ул вакытта Ойрат Мөхәммәтҗанов дигән хәзрәт дустым белән бик аралаша идем. Сәйдәннең әтисе инде ул. Җырчыбыз. Менә шунда кайтып сукыйна биридек. Хәзрәт белән икәү. Менә шунда кирип киттем дә югалттым ярны. Суга кирип киттем дә җәүләп кенә анда яртты. 1-2 чакрым бара. Имән-Кискә авылы янындагы сусаклагыч. Менә шушы диңгезгә, ул чын диңгез әлбәттә. Чөнки уртасына 1-3 чакрым кирсәң, анда бер нәрсә күренми. Хәтта 1 чакрым кирсәң дә хәтта. Ләкин мин инде бу ислам кебек бик наиврак кеше ул. Чөнки аның башында башка гам, ничектер карьера гаме, акча гаме, ниндидер бер дөнья куу гаме. Ул вакытта мин бик әле авылдан аерылып бетмәгән, күкне беләм, болытларны беләм, кояшны беләм. Ориентирым бар. Менә шуңа күрә бер 15-20 минут, ярым сәгатьләп курку булды күңелдә, чөнки югалттым бит ярны. Һәм менә шушы болытлар буенча исәпләп чыгардым ярны. Болытлар хәрәкәте буенча. Һәм кояш буенча әлбәттә. Менә шуннан соң мин туп-туры барып таптым. Минем шулай кутылдым мин. Әлбәттә исламның хәле анда бик авыр. Ислам инде анда бер тәүлек буе тәүбә хәлендә яши. Ул шин тәүбә, чынлап та тәүбәгә килү өчен менә шундай яки ут эчендә, яки су эчендә калырга тиештер инде ул ялгызлыгына. Ягъни афат эчендә, үлем каршында. 50 чакрым читкә китеп табыла бит инде ул 50 чакрым. Ул су бик тигез агыза, чөнки аның агымын элексәң, тик торганда да син китәсең инде анда. Диңгез эчендә дә. Менә шуңа күрә тагын бер мәртәбә шушы хәләтемне кичердем бу канда. Титрәнеп, кан җимнәре чыгып, чынлап та су куркыта. Той икәнен дә беләсең, табырлар дип тә уйлыйсың бер вакыт. Ләкин су ул утка караганда хәтәргә кушаганда. Менә шуңа күрә Рафис бик матур тотып алган шушайы. Бу инде мотив кибәт инде, ул минем теге тема гына түгел. Тема булса ул икенчерәк булыр, сюжет. Бу мотив шундый бер. Шундый этәргеч бер поэтик алым. Су каршында калу. Мин котлыйм Рафис бу китабым белән, бу әсәрем белән, бу китабым белән ике әсәр дә миңа бик ошады. Чөнки менә минем үземнең карашымча, Рафис менә шушы китапта, кичкенә китапта чын язучы булып өлгерде. Әле башка әсәрләрдә, менә бу документаль бигрәк әсәрләрдә, әле ул күп аның очерк моментларында, публицистикада бик көчле иде.
Nidir bir kişinin turmuş yazmışına beylenip boraydı ol. Yani icadi logika karaganda dokumental turmuş logikası üstünlük olaydı. Мен мында ул чын язучы булып җиткәнде белем мин. Һәм шушы чын язучы булып җитү белән котлыйм. Чөнки чынлап та монда инде образлар үстерелеше үзенең логикасы буенча бара, ул теге кешегә карап кына түгел, тормыштагы, авылдаш турындагы. Чөнки монда интрига бар. Интрига инде сире бар. Образның сире булырга тиеш менә. Ничек булыр дип укыйсың. Ә тормыштагы хәлне барбыр туясың аны. Тормышның логикасы бар, гадирәк анда. Менә Рафис инде шушы әдәби логиканы, әдәби интриганы кура белә. Кура белә һәм мастер булып йөгереп килә. Татлыйм. Әлбәттә, монда ниндидер бер дусларча киңәштә бирәсе килә. Чөнки чынлап та менә материалы роман материалы. 4-5 кеше исеменнән сөйләнелә. 50 битлек, компьютер битендә 50 битлек әсәрдә 4-5 кеше үзенең язмышын бирә. Шактый укучыга тотып алырга, бер билгеле бер үзлеккә салырга кылмышлы дип әйтә кебек. Ләкин шуңа карамастан укыла. Әсәр бик тиз укыла. Бик җыйнаклыкта бар. Димәк, просто монда әйтергә кирәк түгел повесть дип. Бу хикәя дә булырга мөмкин, повесть да булырга мөмкин, бәян да булырга мөмкин, роман да булырга мөмкин. Чөнки дөнья әдәбиятында мондай әйберләр бик күп, жанрды күрсәтмиләр. Чөнки бу хикәя бер кешенең бер вакыйга бу. Туга кирип китү вакыйгасы. Повесть чөнки бу кешенең язмышы. Роман чөнки монда 4-5 кеше язмышы. Ягъни бүтән жанрларда монда укмашкан. Бу яклаптан инде бер мастерларча шушы җепләрне бер тиенгә тиңи алгансың һәм менә дигән гыйбрәтле фикер бер ничектер тәүбә халәтте тудыра алган. Рәхмәт, Галимҗан. Бу инде Рәфисның колагына гына түгел, безнең башка каләм әһелләренә дә бик матур киңәшләр булып яңгырады. Безнең шөкер, милләтебезнең җитди саллы әдәби журналлары дөнья күреп тора, ләкин Казан утлары безнең бердән-бер күз уңыбызны текәп тора торган журналыбыз дисәм, дөрес Ул булыр. өлешен калдырып тора әле. Юнус абый безнең язучылар союзына Ярар, киткән. ярар. Ундан соңгы өлешләр Ярар. килә. Менә Бирә. Галимҗан бик тәфсилле итеп сөйләде, ләкин Рәфис судан шул кадәр кыргына чыкты Галимҗанга сүз биреп. Ул миңа сөйләгән иде, менә Галимҗан сөйләсен дип. Шулай булса да, Рәфис, тагын бер мәртәбә сине тыңлап карыйк әле. Мин әле монда бу әсәр турында сөйләүчеләр булыр. Мин үзем артык киң җәйләргә теләмим, ләкин менә мин монда Юнусның әзрәк соңгарак калуына файдаланып, монда президиумда ике дустым утыра минем. Роберт Шакиров беренчесе име, һәм икенчесе Рөстәм Гайнетдинов. Мин сүзне аларга бирергә телим. Алар нәрсәдер бу китап турында әйтәләрме, минем турында әйтәләрме, бер-ике сүз генә. Роберт Шакиров ул минем авылдашым, якташым һәм Иш академияның академигы, безнең мәгариф министры урынбасары булып эшләгән кеше, Кооперация институтының ректоры булып эшләгән кеше, Татпатриб союзда эшләгән кеше һәм хәзерге вакытта лаеклы ялда 84 яше тулды, 2нче көн генә. Әйе. Бу таbii sizгә сүз. Монда үзегезгә ничек кылай? Отыр дигәч, утырабыз инде аны. Ничек кылай? Хөрмәтле замандашларым, якташларым, менә бүген зур тантана минем өчен, сезнең өчен дәдер. Чөнки монда Рәфисның иҗади уңышларына битараф булмаган аның замандашлары җыелгандыр дип уйлыйм мин. Инде шул исәптән үземнең кайбер фикерләремне әйтәсем килә. Көтмәгән идем монда сүз бирерсез дип. Биргәч, форсаттан файдаланып, bir-iki söz әйтергә уйладым, гафу итәрсез. Килеп җитмәсә кайбер яклары. Рәфис минем замандашым да, якташым да, авылдашым да дип әйтергә була. Без аның белән бик кулак-кул тотышып яшибез, Аллага шөкер. Куанып бер-беребезнең иҗади уңышларына куанып. Кем ул Рәфис Корбан? Ул әйтер идем күп кырлы шәхес дип, талантлы шәхес дип.
Balalar için de yaza. Tiyatro sanatın seviciler için de yaza. Romanlar da yaza, tarihi romanlar da yaza. Hikayeler de yaza. Turmuşka bir taraf tugul, turmuşun her bir yağın qarab, uzunça anarbaya birip, jirine jitkirip, halakka jitkirirge tırışa. Şuna göre anı, min aytır edem, ol halkçan. Gelir eli şunda bir gün deyip uylayayım min. Halk yazıcısı diyen işinde alır. Şunday konferansiyalarda ana şunday zor isim bilen tebrik etirge yazsın. Şunu körürge yazsın, mena da Xudayım degan fikir bilen qolamayın. Amin. Rahmet siňa Rafi şunday matur ijany kılşın. Rahmet siňa şunday nişka yakların kaybir bilgisiz narsalarına köterip çıga aluwuňa. Bu Musa degen romanın senin benim kitap kissasının türünde tıra. Yana çakarıysın sen, zaman çakarıysın sen köp nersege. Hem şu fikrin senin, şu mümkünçiliğin, şu yağın senin yugalmasın. İstelip dursun. Nur üstüne nur degende bugün yana kitabını mı? Kuluma tutam minanı, bek şatlanıp tutam. Kitap o tarihte kalatırın aydır. Şuna göre senin ismin tarihte, halk dilinde, anın fikrinde zak saklanır. Amin. Dep Amin. uylayım ben. Amin. Big zor Şu rahmet. matur Big zor rahmet. fikirler bilen tamamlarga rıhsat ettik sözümle. Әйтә башлаган сүземне Рәфис әзрәк бүлеп калдырды. Казан утлары журналы безнең әсәрләребезне, яңа язган әсәрләребезне, табадан төшкән әсәрләребезне нәшр итеп кенә шатландырмый. Юбилейларны да һәр даим билгеләп бара һәм Рәфиснең үзенең дә Silesini indirirsen dostum da. Arasında Hürmetli yer kollegalar, cümlemden anlattım. hürmetli dostlar, Rafis Qurban bilen biz indi 40 yıldan artık tanış da, dost da, çünkü birge biz tarih filologiya fakültetinde okudık. Hatta Kazan Devlet Üniversitesi'nde şu vakittan birbirimizni bilemiz, dostlarça yaşayız. Hem anın icatını men qarab baram, barlap baram, hem şatlanam. Şundan da Rafis Qurban bizning edebiyatga balalar edebiyatı, matur edebiyatı bilen kirdi, moşnu şunday kirdi. Lakin men soňky 5 ýyllıkda anyň big zor ijatynda big zor buruluş boldu. Ул tarihi romanlarga köçdi. İki romanı da Musa Jalil turunda hem Sovet разведчиги İshak Akmerov turunda cemaatçilik tarafından big zor ähemiyet aldı. Alar şu romanlar negizinde kino ssenariylerde yazıldı. Birinci film indi düşürüldü. İshak Akmerov turunda. Hazır Nasır Yuruzbayev Musa Jalil turmuşu turunda yana ssenariy yazdı. Şu kitap negizinde kitabı su şığır. İnşallah birse düşürülür. Hem bizning Musa Jalil turunda yana sahifeler açır çünkü gaile turunda da anın turmuş buruluşu turunda da zor açılışlar şol senariyda şu bolur dep oylayım. Men gajaplanam Rafis'in produktif ýagyndan çünkü bek zor edebi jurnalda zor işçilik alıp bara bir kaçanda ijtimai turmuşdan da keri kalkmay ijtimai turmuşda da zor dil katnaşa, ciddi katnaşa hem şol wagtda kitapda ýaza. Mene bu ýyl gına şu 2022-nji ýylda anyň indi bu 4-nji kitabı çykdy indi. Şonday ijat, şonday produktif ýazgıçylar bizden bir köp tögel bizning Tatarstanda. Hem realistik negizinde, realistik metod negizin kullanıp şuşu yana iki povestda da ol şunu Irak'tan, tarihtan Irak gitmegen. Bizning turmuşynyň katlawly ýyllar turunda, katlawly problemalar turunda ýaza, gereýler şol muhitde ýaşy. Lakin Rafis Qurban bir kaçanda ol wagt ol problemalarını, ol şırlarını qara boyaw bilen boyamay. Anyň prozasy, realistik proza. Şoňa görä ol anyň kitaplary okuла.
һәм тормышка оптимистик рухта язылган китаплар, алар тормыш гел укучылар тарафыннан бик зур игътибарга лаек дип булам. Мин сезне чакырам бу ниләрне укырга, бу ике повестьне укырга, чөнки аның бу китапның форматы да бик яхшы, бик уңай. Әйтәләр әле самолетный стильдәләр инде, теге самолетларда, вокзалларда, самолетта чыкканда укырга, ну кичә без Рафис белән сөйләшеп утырдык, ул әйтә, бер төндә укып чыга торган китап дип. Шуннан да шулай булсын. Киң укучылар арасында таралсын һәм әһәмият тагы да алсын. Рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Менә әйтә башлаган идем, безнең казанутларның тагын бер әһәмиятле ягы ул һәрбер язучының юбилеен күз уңында тотып, күркәм юбилейлар белән котлауны да алып бара. Һәм Рәфиснең үзенең дә быел юбилей елы инде узып бара дисәк тә дөрес булыр. Ландыш әйтеп китте, язучылар берлегендә аның балалар өчен китабын тәкъдир итү һәм юбилей кичәсендә без катнашкан идек. Һәм безнең арада тагын бер юбилер утыра, ул да булса Рәдиф Сәгъди. Без бит инде һәрберебез нәрсәнедер казанутларына китерсәк, кайчанрак чыга дип борчылып, кызыксынып киләбез. Рәдиф Сәгъди дә казанутларына килгән булган шул биргән романының язмышын белешер өчен. Менә Рөстәм әфәнде әйтеп китте, бер төн эчендә укып чыгып була бу китапны дип. Һәм бу хак сүз, чөнки Рәдиф Сәгъди китапны алып кайтып киткән дә бер төн эчендә укып та чыккан. Нинди фикерләр туды икән башында, тыңлап карыйк әле. Бер-беребезне укымыйбыз. Кирәк. Язар өчен язар. Бөгелмә, ишетелә. Ишетеләме? Соңгы вакытта язучылар бер-берсенең әсәрен укымый. Бәлкем сәбәбе дә бардыр. Бәлкем кеше укымаслык, әсәрләр язабыздыр. Әсәр язганда иң мөһиме драматургия булырга тиеш. Драматургия нәрсә ул? Киеренкелек, тормыш киеренкелеге күпме көчлерәк була, шул хәтле халык укый һәм халыкка тизрәк барып җитә. Мин Рәфиснең әсәрен кичә су эчкән кебек укып чыктым. Ни өчен? Чөнки анда тормыш киеренкелеге бар. Димәк, халык укыячак. Мен тормыш киеренкелегенә дип әйтмәсәм, монда хәтта фаҗигале драматургия, киеренкелек. Ике әсәрдә дә безнең фаҗига ята. Котышкыч фаҗига, без кая барганны аңлыйбыз, ләкин шуны аңларга теләмибез. Бүгенге көндә безнең балалар урысча оныклар турында сөйләшәсе дә юк. Бөек татар халкы бит без. Көннәрнең бер көне без халыкка әйләнәчәкбез. Буш халыкка. Безнең бит 1000 еллар буе җыйган мирасыбыз бар. Инде һәр Рәфис әсәренә тукталып китәм, онытылмас өчен язып куйган ималар кыска, озак түгел. Тәүбә көне. Әлеге әсәр инде үзегез белгәнегезчә байлык булып, карьера ясар өчен юлдан тайпылган, намусын саткан адәмнәр турында бара. Нишлисең? Яшәргә кирәк бит. Мин аларны да яклыйм. Мәсәлән, исламның сыгыннан теге Галимҗан кебек утырауга эләгеп, вөҗданы газаплый башлаулары халыкны тетрәндерә. Без үлем килгәндә генә, үлем якынлашканда гына шушы турда уйлый ала торган халык. Бүгенге көндә син карьераны ничек ясый аласың? Өстәгеләргә тәлинкә тоту, өйләнү берәр якынына, зина кылулар, ашау, сыйланулар белән бара безнең тормыш. Без үзебездә ул әйберләрдән читтә калган малайлар түгел. Һәм Рәфис бу әйберләрне яхшы яктырта. Чөнки ул тормышны белә. Социализмда яшим дип йөргән мескен халык кабат куллыкка төшерелде бүгенге көндә. Рәфис аны да гади тел белән халык аңларлык итеп яза. Һәм ул Уран сала, кая таба барабыз без дигән сүз белән.
байлығы ташып тұрған ислам өлім біле күрәшіп яткандағына өзінің һәм кішіліктің фажиғасын аңлый башлый. Гади кешеләргә, дөресрәге туган халкына бер нинди дә яхшылык эшләмәвенә төшенә. Аны рухы, вижданы газаплый башлый. Утрауга эләкмәсә, ул һаман шул юлын үлгәнче дәвам итәр иде. Теге Илдар Юзиев әйтмешли, татарныкы төштән соң, Вакифныкы өчтән соң. Бу халык теленә кергән гыйбарә. Инде әсәрне укып чыккач инде үземнең теге ниемдә әйтәсем килә, тәкъдимне дә менә бу утрауга эләккәч, исламның газаплануларын тагын да күбрәк ачасы иде дип уйлыйм мин. Ныграк. Ул бик мөһим әйбер. Утрауда ачыла ул шәхс буларак. Менә Галимҗан, синең утрауга эләкмәгән, һаман шул килеш калдың син. Гомумән алганда гыйбрәтле иҗат. Икенчесе. Бер уч туфрак. Монысы мине күбрәк тетрәндерде. Чөнки татарларыбыз бөтен дөнья киңлекләренә таралып, юкка чыгып баралар. Чөнки анда рийләр алар. Аларга мөмкинлекләр әз. Әле без биредә яшәп тә үзебезнең балаларыбызны татар итеп саклап кала алмыйбыз. Татар булу ул зур биеклек һәм бик авыр. Әлеге әсәр империяның вахшилеген ачып сала. Кемнеңдер ялгышлыгы белән минагаләгә вафат булган кешеләр өчен тагын бер кирәкмәгәнгә дистәләгән кешеләрне курбан итәләр. Заманы шул, иле шул иде. Сталин әфәтенә солдат Хәмәди дәләгә, ләкин аның белән аның хатыны, әти-әнисе, балалары да иза шигәргә мәҗбүр ителә. За что дип урысчалатып кычкырасы килә. За что? Миллионнар теге дөньяга китте. Империя ишетерме икән безнең акыруларны? Әлбәттә ишетәчәк, ләкин сине дә, мине дә, башкаларын да шәрбәне урынына курбан итәчәк. Хәмәди солдаты кутышкыч сагышларга салынып, туган җиренә кайтудан мәхрүм ителеп, чит җирләргә сөрелә һәм рухи тетрәнүләр кичереп яши. Икенче хатыны тапкан улына да беренче хатыннан туган Габбас исемен куша. Үләр алдыннан үтенә, улым кайтып, агаңны тап, туганнарыңны тап дип васыятын әйтеп калдыра. Тик Габбас суза, үзе улыгаеп битеп, үлем якынлашканда гына туган туфрагына кайталау. Инде шушында өстә бер гади генә әйбер әйтеп китәм. Лесосибирскида Иртыш буенда бик матур шәһәр бар. Анда бик зур татар кешесе яши. Ул Гали абый, ләкин аның исем фамилия урысча. Григорий әллә кем дип яздырган. Шунда баргач без. Ул татарча аңлый, сөйләшә белми. Ләкин ике малае чипчыста татарча сөйләшә. Берсеннән берсе шибәр җегетләр читтә. Мәйтәм, ничек сез үзегез татарча белмисез? Зур җитәкче булып, балаларыгыз белә, мин ди Татарстанда ди уң аяклар ачылуга ди балаларын ди гел сәләт лагерына җибәрдем ди. Ике малай да чипчыста татарча белә. Аңа тәтемәгән ул. Менә Рәфис шушы әйберләрендә биредә ача. Чөнки инде андагы балалар аның урысча гына сөйләшә, әзмәз аңласлар, аныклары бөтенләй аңламый. Бу безнең бийек халыкның зур фаҗигасы. Бу нәрсәдән килеп чыга? Безнең ваемсызлыктан һәм үткәннәребезне белмәүдән, онытудан. Әлеге әсәр нык тетрәндерү ирештирә. Көрәшергә, соңгы сулышыбызга хәтле көрәшергә дияптыр. Барысы да үзебезнең кулда. Югыйсә укымышлы пөхтә тырыш татар халкы халыкка әйләнәчәк. Алда безне халыклык көтә. Халык бул кулдан да начаррак. Куллар әле күтәрелеп көрәшергә мөмкин. Халык бер качанда хуҗаларына каршы көрәшмәячәк. Рәхмәт сезгә. Үзеңә бик зур рәхмәт. Рәдиф Сәгъди, мондый уйлар безнең һәрберебезнең башында яши һәм һәрберебез борчыла һәм бу безнең китапны тизрәк кайтып, бүген төн эчендә укып чыгарга да безгә бер этәргеч һәм кем сиңа сүз? Әйдә. Сүз бир дисең бит. Сүз бир миңа дисең, әйт әйдә. Рәхмәт. Чыгыш ясаган өчен сиңа, Рәдиф. Бик әйбәт. Киңәшләрең, тәкъдимнәрең
hem analizim birebet buldu. Min tege Yunus'a söz versen tege söz küpke kitedi bindi ederek tege nitel ciberge siye aytıp Min Azat anladım. Timur Şeyh'a bir getirdi sözünü. Biz bulay tigeli. Vakit çikli bulu sebeple belki biz jırını yozaktan Yok, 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 yok. Yok mu? Hazır mı? İgil sözli Yarar, uydurdu. haydi. Yarar alaysa jırlap alayım. Azat ol Jırıdanın Azat bik bilen- ismi bik madı. Eye. Şulay yaşayım. şurada yaşayıp Nişik yaşayken. Үлгеріп кетіп көрмесең кітап шығаруына рахмет президент еді İşte yakırsın. ederek nitip alsın indi. Razma bile gidip. жырламасында ярар едім де Olay mı? жырлар да көп енді қазір жаңа жырларын шығарып үлгеріп бітіп болмайды Yok sen yanasın cırlama. мен астын жаңасын жаңа ел беремін де телевизорға кіртірге аяқ Allah bir saç onda cırlarsın. ұлы кіші кіртпер енді қазір ешбір керек кіртірге тырышып берер соңа көре енді кіншікте кірге тырышып дәл бұзақтары жырыққа бет кішікте кірге тырышырбыз биыл көп елдар күтіп етіп болмайды өзің үйретмесең етіп мына кітаптың қызықтары да қыз деген кітаптарын оқыдым мұса жәлел турындағысында ахмеров турындағысында сынып тұрып та кіріп кетіп болдым Kısana salıp koydun indi kitabını okuyayım deyip işindeyim mi? маған жырлап бұла бет мына әне біліп білатын айда бат Eyde mi? Bunda Azat. Bunda. Аяна Bunda betre. немощайся уақыт бара уақыт деньги время деньги Шуңа көрә Рафис сиңа уңышлар бик күптән инде син радиода эшләгән чагында ук дуслашып киткән идек, чөнки радио телевидение кирергә дә бик авыр. Иншалла да эшләгән вакытларны мәрхүм Факил түгел Сафин Фәннур Сафин аның да җырын башкарып Рафисныкында, чөнки алар билгеле бер вакытта без телевидение радиога кирергә интегеп йөргән вакытларны менә шулай кулдан җитәкләп жырларны яздырып, бездән җырчы ясарга тырышкан кешеләр. Һәм инде бүген без аяктан ныгытып басып торабыз, берәүдән дә курыкмыйбыз да, бәреп керәбез бөтен җиргә. Шуңа күрә рәхмәт сезнең безнең юлга чыгуыгыз өчен. Халык өчен халыкны җыр белән элек дини булмагандыр инде аның җырлап калып килде. Һәм менә бу журналлар, газетлар, язучылар, китаплар. Хәзер диндә керә, чөнки соңгы 30 ел инде динебез күтәрелде. Булдымы биле? Давай. Бик зур рәхмәт. Ел мус. Түгел бит. Это не это. Яшибез шулай дигән. Яшибез. Ярар, әйдә булай җыры. Avulda tübüsem de şehirde öteğimir Şehirde ömür itsem de avulga tarta küngel Bir avul deyip bir şehir deyip Jilkün eyser küngel Avulna kıda tügel min Şehirne kıda tügel Bir avul deyip bir şehir deyip Jilkün eyser küngel Avulna kada tügel min, şehirne kada tügel. Yok günde yıldızlara ürelip alayım desem, yok şişmesi gizlevler, suvana barayım desem, bir avul deyip bir şehir deyip, jilken eyser küngel, avulna kada tügel min, şehirne kada tügel. Dürüst yazgan Рафис Құрбан. Қойда ұлгармын тауыршытын маған ойлы кешілер, қойда қызылар, қойда жайғы матур кешті, шыңлаған жайғы кешілер, бір ауыл дейіп, бір шәр дейіп, желкен әйсер күңел, ауылна қада төгел мен, шәрне қада төгел, бір ауыл дейіп, бір шәр дейіп, Жilken eyser küngel, avulna qada tügel min,
şehirne kede tügel, şehirge koytkaş avalına, soğana başlay küngel. Hey! Rahmat eylesin. Безнең зарыгып көтеп торган тагын бер кешебез килде, Юнус әфәнде Сафиуллин. Мин юбилейлар турында сүз кузгаткан идем. Хәзер Казан утлары журналының редакциясында эш бик каты кайный, октябрь санын, журналның октябрь санын әзерләү бара. Октябрь аенда нәкъ безнең менә танылган драматург, язучыбыз Юнус Сафиуллинның туган юбилее. Ул да журналга килеп, Фуат Галимуллин аның турында язган мәкалән белән танышып чыгарга дип кергәндә, Рәфис Корбанның китабын күреп, алып кайтып китеп, Рәдиф Сәгъди кебек төшендә укып та чыккан. Һәм әйтер сүзем дә бар диде. Рәхим итегез, Юнус әфәнде. Ярар, сез кыска тотарсыз, Алла бирсә. Тегендә менә монда яндыр. Ана бас кнопкасы. Мин Рафис Корбанны бик күптәннән беләм. Беренче тапкыр күргәндә шундый гүзәл, бүтән яктан килгән кеше буларак күреп, мин аны шаккаттым. Әйтәм, язучылар арасында мондый кешеләр дә бар икән, Шмидт, Тарквий, башка яклары да яхшы. Һәм менә тора-бара миңа күрергә туры килде аны редакторым итеп. Минем иң яхшы китапларым 700 битлек китапны да ул редакцияләде. Минем иң кадерле китапларымны да, пьесаларны һәм башкаларны да ул чыгарды, дөньяга тормыш бирде. Шуннан соң мин инде әлбәттә аның бүтән шигырь китапларын алып, алдан ук хәзерләнеп куйдым. Минем чөнки бүтән оныкларым татарча беләләр. Бик яратып укыйлар. Бу кичкенә булсалар да 6 яшьтә инде, берсе 4 яшьтә, берсе нидә. Без бик яратабыз. Bütün гаилә белән яратабыз, әлбәттә Рафис Корбанны. Инде монда кирәкмәгән сүзләрне бик күп сөйләдем, минме? Мин монда бер генә әйтмәкче булам. Мин шуннан да китапны алдым. Мәйтәм, нигә бик нишкә соң бу китаплар? Сиңа калынрак китаплар язсаң да рәхәтләнеп укырга була синең китапларны дип, мин моны алып кайтып киттем. Шуннан да Рәдиф әйтмешли, мин моны бер көн эчендә укып та чыктым бу ике повестьны. Һәм шаккаттым. Бу шул кадәрле кирәкле, шул кадәрле төбәп язылган, менә бу бүгенгесе көндә нәрсә көтә, киләчәктә нәрсә көтә, менә бу җитәкчеләрне, ислам кебек җитәкчеләрне бүтән нәрсәне юкка чыгарганнар. Теге су уңаена агып барган кешеләрне нәрсә көтәчәк. Бу шул кадәрле ачык язылган. Бер уч туфрагы да шушындый ук әсәр. Менә әйтәм бит, кинолар, сценарийлар эшләп була. Менә мин сценарист буларак бик кызыксындым. Менә аның бу әйберләре кино буларак та искиткеч көчле тәэсир итәр иде халыкка. Рәдиф дөрес әйтә. Бик теге укырга атлыгып тормый кеше. Чөнки өйрәнеп бара кеше, тегеннән моннан карап, аннан моннан гына теге кызык әйберләр күп. Тегендә монда күбрәк порнография карый кайбер кешеләр. Һәм менә бу әсәрне укыгачтан шул кадәрле җанга рәхәтлек, татар телендә шул кадәрле шәп итеп язылган, һәм андагы шәхесләр шул кадәрле кызык. Һәр кайсы менә кимлегенә алып карама. Ике повестьтагы кешеләр, алар шул кадәрле бүгенге кешеләр. Аларның сөйләшүләре, аларның теге тел байлыклары барысы да менә бүгенге көннән алынган. Аларның уй фикерләре бөтенесе. Теге машинаны алып сатырга йөргән теге такташ төркеменнән кеше дә хәтта бер кичкенә генә күренеп китә. Аны да Рафис әйбәт яза. Ана теге балыкчыларның берсе дә шатып теге ике берсе утырмаган, берсе утырып чыккан. Инде мин гомумән әйтәм, бу шул кадәрле бай, менә бу кичкенә генә, ничкә генә китаплар алар. Миңа хәтерләтте «Вызываю огонь на себя» французларның бит инде без өйрәнгән идек. Мондый калын китапларын укып, романнарын укып. Менә бу «Вызываю огонь на себя» нәкъ менә шушы нәфис кенә шулай ничкә генә китап. Мин таң калып укыган идем шулай бер көндә. Менә Рафисның шулай шушындый юнәлештә эшләүе дә миңа бик ошый. Чөнки хәзерге вакытта күрәсең әле
кирәктер инде кыскарак, а потом соңрак күбрәк яза башларга. Ярый, монда бик акыллы кешеләр, бик кадерле кешеләр, мин күреп торам, алар миннән яхшырак сөйләячәкләр. Менә мин әйтәсе сүземне әйттем. Рафис, яз, төшермә, менә шушы юнәлештә, менә бу ике повестымда искиткеч әсәрләр. Син бик югары ни алгансың, Аллаһу Тәгалә сиңа биргән, бәлкем, дәрәҗәсе. Рәхмәт, Юнус Габдуллович. Бик үтемле сүзләрегез өчен. Һәм без инде барыбыз да беләбез, хәзерге заманда тираж мәсьәләсе дә безнең һәрберебезне борчый. Гәрчә без ул редакцияларда эшләмәсәк тә, татар милләте буларак, бу җәһәттән Казан утлары әлбәттә һәр хезмәткәрнең тырышлыгы белән дип әйтергә кирәк. 8000 тираж белән дөнья күрә, бу бик матур күрсәткеч дип исәплим. Һәм шуның өстенә менә без бүген 15нче мәртәбә презентацияга, тәкъдир итү кичәсенә җыелган кесә китаплары да бик зур әһәмияткә ия. Китап чыгаруда хәзерге заманда шактый катлаулы эш. Һәм без менә нәүбәт чыгып тора, ай сайын менә шушында җыелып без бер-беребезне күреп, яңа әсәрләр белән танышырга да бу бер җай чыгып тора. Һәм шушы милләт язмышында вак мәсьәләләр юк дибез бит инде без. Китап сату, кибетләр турында да күп сөйләшергә булыр иде. Һәм китапханәчеләр хезмәтен дә, безнең язган әсәрләребезне таратуда, китапханәчеләр хезмәтен дә читкә куеп булмый. Безнең арабызда Биектау районының үзәк китапханәсе директоры Лилия ханым Хамидуллина да утыра. Сүзне аңа бирик. Исәнмесез, хөрмәтле бу чарада катнашучылар, мөхтәрәм кунакларыбыз, Рафис абый. Һәркем шунда чыккан микрофонга килгән ике кешенең берсе, сез инде мөхтәрәм язучыларыбыз, күпләрегез, профессорлар безнең әйтәләр бит, китапка хәзер инде китап укымыйлар дип әйтәләр. Әйтәләр бит инде Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә дип. Нәрсә сорасаң, шуны бирә дип. Әйдәгез, моннан соң инде китапны Аллаһка шөкер укыйлар дип әйтеп карыйк әле, бәлки дөрестән дә. Шуннан да Укый башларлар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләдән берәр сорасаң, яртысына бирә дип әйтәләр бит. Әле бу укымыйлар түгел, менә мин сезгә укымауны күрсәтәм әле дип әйтергә мөмкин бит. Менә мин китапханәче буларак, китапханә директоры буларак, мин бу сүзләргә катгый рәвештә каршы килер идем. Чөнки дөрес 80нче еллардагы шикелле чират тормыйлар китапларга. Чөнки хәзер аңа альтернативный башка әйберләр бар. Телефоннан да укыйлар китапны, аның электрон вариантында укыйлар китапны. Әмма китап укымыйлар дигән әйбер дөрес түгел. Чөнки тагын бер сүз әйтәләр, китапханәләргә йөрмиләр дигән сүзне әйтәләр. Китапханәләргә йөрмиләр дигән сүзне һәм китап укымыйлар дигән сүзне бары тик китапханәгә үзе йөрмәгән һәм китап укымаган кеше генә әйтә аладыр. Кул чапсак та була. Чөнки китапханәгә йөрмәгәнне бары тик анда йөргән кеше генә күрә ала. Рафис абый, без бик шат сезнең китапларыгызга. Дөрестән дә халык, менә без китап укучы буларак, без 15нче елда да без Рафис абыйга да һәрбер язучылар белән очрашуда да мин әйтәдерим. Проза, халык проза көтә, җиңел әсәр көтә, проза көтә, халыкның проза укыйсы килә, халыкның җиңел әсәр укыйсы килә дип. Тормыш авыр түгел, без аны үзебез читенләштерәбез тормышны. Шулай бит катлауландырабыз, нәрсәдер уйлап табабыз. Шундый тормышта кешенең җиңеллек эзлисе килә китапта да. Менә бу китаплар безнең сериясе белән бездә алып барабыз буларны, безнең китапханәчеләр, китап укучылар бу китапны көтәләр. Мондый серияларны Казан утларына без бик рәхмәтебезне җиткерәбез. Казан утлары журналын укыйлар, чөнки китапны алып укымаган, китап чыгып өлгергәнче үк шуннан алып укый халык әсәрләрне. Шуңа күрә бик зур рәхмәтебезне әйтәбез. Һәм инде минем кичкенә генә күчтәнәшем Биектаудан кызлар белән Рафис абый сүзлегез баллы яратмыйсыз, кызларга чәй эчертерсез. Чәй сезгә булыр. Мондагы әсәрне укыган булсам әгәр дә мин, Рафис абый, мин сезгә бәхетледән киреп, әлбәттә тәлгеш белән әйбердәп килгән булыр идем әле, җимешләрдә килгән булыр идем. Укып өлгермәдем, монда гына укыдым берничә өлешен. Инде китапханә буларак мин бүген 25 дәнә китап алып кайтасым килеп, сатып
алып кайтып китәсем килер иде китапханәләремә китапны. 25 штук. Менә нинди күркәм гамәл. Рәхмәт бик зур. Хөрмәтле милләттәшләр, инде менә әйтелгәннәргә өстәп ниндидер акыллы сүз әйтүчеләр булмаса, бәлкем бардыр кемдер сүз әйтергә теләүче. Әйдәгез, рәхим итегез. Аннан гына әйтсәгез дә була. Илсияр, әйдә Илсияр. Әйдә Илсияр алдан чыкты. Язучылар берлеге сүз әйтмәйгә китсә дөрес булмас дип саныйм. Без бүген бик шатлыклы вакыйга уңай белән җыелдык. Чөнки китап дөнья күрде дип әйтәбез бит инде. Китап дөнья күрү ул бала туган кебек. Менә дөньяга яңадан бер китап туды. Һәм аны дөньяга тудыручы Рафис Корбан, барыбызга таныш. Рафис абый, мин сезне чын күңелемнән котлыйм бу китабыгыз белән. Һәм Казан утлары журналында котлыйм, чөнки бу аларның хезмәте, бу аларның проекты дип әйтәбез инде хәзер. Проект дип сөйләшәбез. Һәм чынлап та мондай кисә китабы дип әйтергә мөмкин булган мондай китаплар халык арасында алар тиз таралалар дип беләм. Һәм менә монда аңлаттылар инде бу китапларга куелган таләпләрне дә алар җиңел тел белән һәм халыкчан булырга тиеш дип. Рафис абыйның бу китабы нәкъ шундый ук, шулай ук җиңел тел белән язылган һәм мин аны иң беренче Казан утларында укыганда бу повестьне мине эләктереп алып кирип китте. Иң беренче аның безнең Лаеш районындагы шушы сулыкта Имәнкискә яныннан башланып китүе. Һәм инде ул чынлап та менә аның драматургиясе турында әйттеләр. Ул әсәр беренче җөмләдән алып кирип китә икән, ул инде сине ахырга кадәр җибәрмичә тота, шундый әсәрләрнең берсе. Рафис абый турында әйтәсем килә. Рафис Корбан, ул язучы буларак әлбәттә шактый катлаулы һәм бик бөтен язучыларга да бирелмәгән балалар әдәбияты жанры белән кергән безнең әдәбиятка. Аннан соң аның менә драматургия турында әйткән вакытта күп тапкыр кабатладылар. Сценарий язырга мөмкин булыр иде бу китапка дип, чөнки аның чынлап та драматург буларак та үзенең таланты бар. Һәркайсыгызга да мәгълүм, ул балалар өчен шактый күп драма әсәрләре язган һәм аның ул әсәрләре Курчак театрында, Уфадагы Нур театрында һәм башка театрларда зур уңыш белән барган. Шуңа күрә аның бу драматурглык осталыгы бар. Инде ул соңгы вакытта безнең үзенең прозасы белән һәм шактый авыр һәм җитди проза белән аның менә Ватан романын искә алдылар монда. Безне шаккатырды һәм шундый тирән эшчәнлеге белән, бик киң кырлы эшчәнлеге белән сөендерә. Рафис Корбан ул бик тынгысыз кеше бит инде. Язучылар берлеге рәисе булып эшләде, барыгыз да беләсез, һәм бу вакытта аның бер зур башлангычы дип мин аны әйтәм. Ул безнең төрки шагыйрьләрне, төрки әдәбиятны татар теленә тәрҗемә итү һәм татар әдәбиятын башка телләргә, төрки телләргә тәрҗемә итү эшен бик матур иттереп алып барды. Бүгенге көндә дә сез карап барсагыз, Казан утлары журналында аның үзенең төрки әдәбияттан, төрки шагыйрьләрне тәрҗемә иткән бик күп шигырьләре чыгып килә. Бу яктан да ул бик актив иҗатта һәм менә аның соңгы вакытта бу проза өлкәсендәге иҗаты безне бик нык сөендерә. Сезгә зур уңышлар телим, Рафис абый, алга таба да бергә эшләргә һәм шушындый матур кичәләр яңадан булып торсын, сезнең китапларыгыз туып торсын. Һәм тагын менә әле генә безнең Татарстан көне булды. Барыгызны да бу үткән бәйрәм белән котлыйм. Шул вакытта миңа WhatsApp-тан килде, бик матур җыр, Рөстәм Насыйбуллин башкара. Мәйтәм, бу яңа җыр кем җырый икән дисәк, ул да Рафис абыйның бик патриотик җыр булып чыкты, бик матур һәм үзенең башкаручысында тапкан. Ишетмәгәннәр булса, интернеттан табып тыңларсыз дип уйлыйм. Инде форсаттан файдаланып тагын шуны әйтеп китәм. Безнең дүшәмбе көнне 5 сентябрьдә Роберт Миңнуллинның яшәгән йортында Татарстан урамы 16 А йорт, Татарстан Толстой урамы 16
айыртта сәгать 10-да истәлек тактасы ачу була. Барыгызны да анда көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт Илсөяр. Матур теләкләрең өчен, барыбызның да фикерне ирештергәнсең дип уйлыйм, һәм мәгълүматларың өчен. Әйдәгез инде сүз. Сорадыгыз бит. Рафисны шушындай уңышлы әсәре белән котлыйм. Әле укырга өлгермәдем, чөнки кичә генә белгән идем, кичә генә Башкортстаннан кайтып төштем. Аллага шөкер. Рафисны безнең беләбез инде балалар шагыйре кебек итеп, ләкин менә иң беренче аның шушы бөтен татар халкына, бөтен татар халкына шундый дәрт бирә торган уян татар, уян иде дигән шигыре белән безнең ул тетрәндереп, жан биреп, бөтен татар халкына шундый дәрт биргән җыры белән истә калды. Инде әгәр дә ул бүген җырын, ул шигырен бүген язса, менә без татар иҗтимагый үзәге дигән бар иде, гафу итәсез, ул хәзер тыелган оешма, аның турында сөйләргә ярамый. Шулай булгач, сезнең дә уян татар, уян дигән шигырыгыз хәзер чыкса, аны да экстремист дип игълан итәргә мөмкиннәр иде, хәзерге таләпләр белән караганда. Ләкин аны илгәрерәк язып өлгердегез, Аллага шөкер. Шуңа күрә сезнең бөтен әсәрләрегездә шундый, менә Муса Җәлил турында да, Ахмеров турында да, Нәкый Сәнбәт турында да, менә һәр бөтен язучылар, роман язучылар язалар, бары тик менә куеп, Тукай әйтмеше, куеп куйган шагыйрьне генә, куеп куйган язучыны гына күрергә телиләр. Рафис үзенең бөтен әсәрләрендә диярлек, шуларның бөтенесенә куеп куйган гына түгел, алар да шундый тере кешеләр, аларның да төрле халәттә булганнар дип, бөтенесенә менә Муса Җәлил турында да бик зур рәхмәт сезгә. Язып чыкты. Рәхмәт. Бик зур Рафис, уңыш телим. Тагын да шулай яза тор, картайма, мыртайма, шулай һаман да дәртләнеп үзеңнең иҗатыңны тотып. Рәхмәт, бик зур шунысын әйтеп китим. Уян татар дигән җыр радио фондында саклана һәм яңгырап тора. Бүген чыкса да ул бер каршылыкка очрамас иде димен, чөнки безнең уян татар дип ничә гасыр кычкырсак та бик әле файдалы гына. Инде мөхтәрәм җәмәгать, шушының белән безнең 15нче кесә китабы Казан утлары китапханәсе сериясеннан тәкъдир ителә торган 15нче Тәүбә көне дигән китапны тәкъдир итү кичәсе тәмам. Сезне шушы күркәм залда 16нчы китапны тәкъдир итү кичәсендә дә көтеп калабыз. Казан утлары журналына иҗади уңышлар Рафис Корбанның үзенә дә көндәлек эшендә һәм иҗатында зур уңышлар теләп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр.